Selam dostlar, men sizga kitob o'qirman. Razil Veliyev «Muhabbat ham nafrat». Любовь и ненависть. Мы уже бежим, да? Шулай қарамаңыз. Башлайбыз. Мына шундай картина. Татарша матур яшәргә тиеш бит. Укырга тиеш матур. Сугыш кайтавазы. Эхо войны. Димеда поэмасылар бар. Ещелек содержание. Есть эхо войны. Есть летопись души. То есть сугыш кайтанасы. Күңелем елгы язмасы. Сезгә баш ияр көннәр. И все. Элегез башлыйбыз. Летопись души, күңелем елгы язмасы. Иске сагат дөрес йөри. Йөз алтмыш алтынчы бит. Юл озага юл башы. Повесть. Борын кашыта. Стендага иске сагат үтәленең булган карт сыман озак кыжылдап, иртәнге алтыны сукты. Вакыт галижетларына суык тигән, дип уйлады Искәндәр. Суык тигән. Шул чак аны тәне буйлап салкын тәбиле кырмыскалар йөгереп узгандай булды. Ул юрганын башына ук тартып китерде. Җылы эзләп аякларын арлы-бирле йөртте. Аннары шактый вакыт кыймашанмыйча күзләрен түшәмгә төбәп ятты. Нәрсә турындадыр уйлыйсы, хыялланасың. Шулай итеп иртәнге авыр хисләрендә каталасы килә иде аның. Ләкин уч иткәндәй башына бер уй да килми. Әйтерсең, ул белгән, күргән нәрсәләр барысы да кара төн пәрдәсе артында бүленеп калган. Әйтерсең, ул үткәнгә җилкәсе белән борылып утырганда, киләчәкнең буш җипкесләгән күзләрен төбәп онытылган иде. Текст. Мин вообще начар укыйм, оказывается. Беренче иде. Мине күрмисез, спит. Карап торасыз. Мине күрмисез. Хәзер камераны куям. Мине күрсәң. Нигә мин шулай утырам? Шулай утырасым килә. Шулай кызыкчы карарга. Тәрәзәдән агып кергән сүрән яктылык ишәя барып озакламый бөтен бүлмәне тутырды. Караңгылык әкренләп почмакларга сыйды. Пәрдә артларына үрмәләде. Анда да сыйнар урын табылмагач, идән яракларына саркып юкка чыкты. Идәндә төн диңгезге ярга чыгарып ыргыткан ватык кара калдыклары охшап бер пар чүәк уч төбе хәтлек белән урындык башыннан шул төшкән чуар селгә генә ятып калды. Искәндәр кинәт кенә юрганын тибеп очырды да тизләреннән кызчаклап торып утырды. Бармаклары белән чәчен арка сыпырып куйды. Күзләренә уды. Глаза вот так сделал. Бармаклары белән чәчен арка сыпырып куйды. Күзләренә уды. Инде тагын нишлим дигәндәй як-ягына карагач, стенада асылынып торган җирне тартты. Брандный лампочка иртәнге яктылыкка куәт өсте алмады. Искәндәр җирне янә тартып, уетны сүндерде. Аннары ипләп кенә караваттан шушып төште дә аякларын чуәкүлеп, лаштыр бүлмә буйлап атлап китте. Кухняга керде. Өстәлдә инде атна буе юылмаган талипларын элеп ятты. Иренеп кенә караны борды. Тагын җылы суык. Савыт-саба юылмаска сәбәп шул гына
Сөңгәдә теләмәс кенә сукранып ябып куйды. Итегез, ятып укырмын. Бу эшне шундый, беләсезме, кыен укырга булыр әйтәсем килә. Элек тә җылы су сирәк килә иде бит. Савыт-саба гел чиста тора иде. Ничек юды икән ул аларны? Салкын су беләнме? Соңгы арада Искәндәрнең өйдә юньләп ашаганы да юк иде. Иртән бер чынаяк чәй эчә дә чыгып йөгерә. Көндез кая тура килсә шундый ашый, кич кайганда күп чагында алар йоклаган була. Мин вообще яратам, когда несколько ролей и так читать. Тут без роли. Есть интересные с ролями. Типа театральными ошибок. Исетемле. Бу шундай китап түгел, монда ролей юк. Кофе банкасы эзләп шкафта аткарганда, аның күзе стенадагы календарьга төште. Күкрәкләренә кадәр суга кергән озын кара чәчле кыз арка каерылып караганда, үзенә төбәлгән чит карашны күреп, бер мәлгә югалып калган. Менә ул исене килеп, алга ташланыр да, тар бүлмәне яңгыратып көлә-көлә диңгез эченә йөзеп кереп китәр. Ерак китә алмасын, дип елмайды Искәндәр. Гомерен аз калган. Ул су кызының кызыктыргыч шәрәлегеннән котылырды. Арка яктагы котлы булсын яңа ел дигән сүзләрне күргәч, сәерсенеп озак карап торды. Бүген 31 декабрь, елның соңгы көне, ул бер нәрсә дә әзерләмәгән. Аның бер нәрсә дә юк. Өе ташландык абзар сыман тәмле-томлыда аракы шәраб тә алмаган, чыршы хәстәре дә күрелмәгән. Ул бит яңа елны каршы алырга әзер түгел. Өе генә түгел, аның уйлары, хисләре, хыяллары, гомумән ул үзенә яңа елга керергә әзер түгел. Шулчак стенадагы иске сәгать гыжылдап озак итеп бер тапкыр үтәлеп куйды. Вакытка суык тигән, дип ачу белән иреннәрен тешләп кабатлады ул. Инде ничә тапкыр шул сәгатьне антиквар кибетнең илтергә җыенды. Һаман вакыт тими, бабайдан калган истәлек дип тота. Бабасы күптән дөнья куйды инде, сәгать һаман йөри. Гүя ул әле һаман бабасы вакытын санап йөри. Гүя ул әле һаман бабасы ютәле белән ютәли. Бабасы өчен ютәли. Вакытка суык тигән. Менә шулай бүген әзрәк укыттык, йокларга киттек. Ярар. Сезнең белән Лавина Саф. Күрешербез.